Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нихматуллина бүгінгі шығарылышының төп темалары. Санитар экологик 2 айлық. Тукталыш павильоннарын, бордюрларны һәм юл киртәләрен юалар. Машина көпчәген олыштырырга иртә түгелме? Эксперт киңәше. Зур суммага алданган. Түбән Кама пенсионеры мошенникларга 1 миллион сум акча күчергән. Яңа схема уйлап тапканнар. Электр самокатын арендага алучыларга игътибарлы булу сорала. Түбән Камада санитар экологик 2 айлык кысаларында тукталыш павильоннарын, бордюрларны һәм юл киртәләрен юалар. Әлеге эш коммуналь хезмәтләр тарафыннан башкарыла. Моннан тыш идарәче компаниялар ишегалларын, подъездларны һәм балалар мәйданчыкларын тәртипкә китерәләр. Шәһәр хезмәтләре карамагында парклар, пляжлар һәм юл буй зоналары. Гараж кооперативларына һәм бакча ширкәтләренә аерым игътибар бирелә. Анда рөхсәтсез барлыкка килгән чүплекләр юк ителергә тиеш. Көчле су агымы башта пыяла, аннары эскәмиядәге тузанны юып төшерә. Тукталышларның бар ямен бозып торган белдерү кагазлары белән эш катлаулырак, өслеккә зыян килмәсен өчен миллиметрлап кырырга кирәк. Бригада көненә шулай 7-10 тукталышны ялт иттерә. Барлыгы 200ләп тукталыш павильонын юасы бар. Моннан тыш коммуналчылар юл буендагы бордюрларын да чистарталар. Монда махсус техника ярдәмгә килә. Эш комплекслы алып барыла. Бу чисталык һәм машина йөртүчеләр иминлеге өчен дә кирәк. Күпер киртәләре кыш буе шактый тузанланган. Автомобильчеләр аларны төнлә күрмәскә дә мөмкин. Түбән Камада санитар экологик 2 айлык 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Шәһәр урамнарын җыештыруда торак коммуналь хуҗалыгы предприятие эшчеләреннән тыш мәктәп укучылары, студентлар, оешма хезмәткәрләре дә катнаша. Иртә түгелме, Түбән Камалар кышкы көпчәкне җәйгесенә алыштыра башладылар. Дөрес, автосервисларда әлеге чиратлар юк. Иң күп мөрәҗәгатьләр ялларда көтелә дип фаразлый белгечләр. Синоптиклар алдагы көннәрдә 9 градуска кадәр җылыта дип вәгъдә итә. Экспертлар фикеренчә, һава температурасы көндез 7-10 градуска кадәр күтәрелеп, төнлә дә плюс тамгасында сакланса, көпчәкне алыштырырга мөмкин. Шулай ук дискларны баланслауны һәм шиналардагы басымны тикшерү мөһим. 4 апрельдә Татарстанда көчле томан, җил һәм яңгыр көтелә, дип хәбәр итә Татарстан Республикасының гидрометео үзәге. Машина йөртүчеләргә игътибарлы булу сорала. Дәвам итәбез. Түбән Кама пенсионеры мошенникларга 1 миллион сум акча күчергән. 67 яшьлек Түбән Камалыга мессенджер аша билгесез кешедән хәбәр килгән. Ул социаль челтәрдәге игълан турында кызыксынган. Гәрчә зыян күрүче мондый мәгълүмат урнаштырмаса да. Узакламый хатын-кызга тагын бер кеше язган. Янәсе аның аккаунтын ватканнар һәм зыян күрүчегә үзе тәкъдим иткән сылтамага күчәргә күндергән. Соңыннан пенсионер белән үзен Росфинанс мониторинг белгече таныштырган ялган хезмәткәр элемтәгә чыккан. Ул чит илдән кемдер аның акчасын ышаныч кәгазе рәсмиләштергән һәм барлык чаралар шунда китәргә мөмкин дип хәбәр иткән. Куркуга төшкән пенсионер онлайн гариза рәсмиләштереп 1 миллион сум күләмендә акчаны банкомат аша алган да мошенниклар әйткән телефон номерларына күчергән. Ләкин кара мәкерләр моның белән генә чикләнмәгәннәр. Икенче көнне алар янәдән элемтәгә чыгып, тагын 1,5 миллион сум акча таләп иткәннәр. Алдауны банк хезмәткәрләре туктаткан, җинаять эше кузгатылган. Электр самокатында йөрергә яратучылар өчен мошенниклар яңа схема уйлап тапканнар. Кара мәкерләр аренда өчен QR-кодлар ясый башлаганнар. Алдау ысулы гади, чын наклейка өстенә үзләренекен ябыштыралар. Кодны сканерлаганда зыян күрүче ялган сайтка эләгә һәм карта мәгълүматларын яки аккаунттан парольны шунда кертә. Акча исә мошенникларга китә. Белгечләр наклейканың тышкы кыяфәтенә игътибар итәргә киңәш итәләр. Әгәр код шикле күренсә, кыек яки искесе өстенә ябыштырылган икән, бу самокатны арендага алмау хәерле булыр. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез килсә, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077.
Үзәк мәчеттә намаз бәхет ачкычы дигән проект башланып китте. Бу инде 11нче сезон. Тәҗрибәле мөгаллимнәр 5 дәрес эчендә ислам диненең асылына төшенергә өйрәтәчәк. Намаз ничек укыла, нинди дугалар һәм сүрәләр өйрәнергә, тәһарәт алу тәртибе. Тәҗрибәле остазлар әнә шул хакта сөйләячәк. Дәресләр татар һәм рус телләрендә алып барыла. Намаз бәхет ачкычы проекты 5 көнлек укулар һәр шимбә көн үткәреләчәк. Әгәр сез билгеле бер сәбәпләр аркасында беренче дәрескә килә алмасагыз, икенче атнада да төркемгә кушылырга була. Әйтергә кирәк, укулар иртәнге 9-дан көндезге 12-гә кадәр дәвам итә. 3 көнлек матәм, язгы кыр эшләре башлана, халык белән очрашулар. Әлеге һәм башка яңалыклар турында Тугания газетасында укый аласыз. Бүген татар басмасының яңа саны дөнья күрде. Икенче атнадан ташламалы бәядән язылу башлана. Вакытлы матбугатны агымдагы елның икенче яртысында укырга теләсәгез, шәһәрдә һәм райондагы элемтә бүлекләренә мөрәҗәгать итегез. Я редакциянең үзенә килегез. Безнең адрес Химиклар проспектындагы 64А йорты. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле яллар сезгә.